Hayırlı. Кен benim подписчикларым менә карагыз әле. Мин теге галштук дип аталган нене пешердем. Галштукта тегел инде ул кыш теледә теге безнең шул кыш теле камырларына охшаган камыры шундыйрак. Формасын тиз-тиз генә ясыйбыз да, менә шулай иттереп, без аны теге көндәлек чәй эчәргә. Кыш телендә катлаулы ул, 2 катлы ясарга камырын кирәк. Шуның өчен без очень вкусно. Аны менә шулай иттереп да ашарга була. İyi mesai. Пишу сиюп коясың. Не шулай. Или песок булмаса пудр. Пудр булмаса инде песок себесең. Пудр булса песочный. Оштан да шәбрәк. Очень вкусно. И быстро для питью. Приятного аппетита нам. Пока-пока.